Атабыз Адәм галәйһиссәламның балалары ничек итеп бер ара үзара никах укыганнар. Менә без беләбез, ислам дине буенча абыйлар һәм сеңелләр арасында, я булмаса апалар һәм инләр арасында никах укырга ярамый. Адәм галәйһиссәлам җир йөзендә беренче кеше булганлыктан, аларның бөтен балалары үзара бер туганнар. Монда төрле фикерләр бар. Төгәл фикер юк. Бер фикер буенча Аллаһы Тәгалә аларга рөхсәт иткән үзара никах укырга һәм бу ул вакытта тыелмаган булган. Икенче фикер буенча анабыз Хауа бала тапкан вакытта тапкан икешәр бала, игезәкләрне. Һәм инде бер бала тапканнан соң, менә шушы икенче тапкыр туган балалар, икенче игезәкләр беренчеселәре белән никах укыта алганнар. Менә шундый фикерләр дә бар. Ләкин нәрсә генә булса да, без беләбез, бер туганнар булып чыгалар һәм алар арасында да никах укылган. Ул вакытта бу рөхсәт ителгән булса да, хәзерге вакытта тыелган.